Сәлем дуслар, җырчылар бу тормышта иң еш нәрсә эшлиләр дисәгез, әлбәттә, җырлыйлар, фотога төшәләр һәм сез язган матур комментарийларны укыйлар. Тапшырыбызның бүгенге кунаклары нәкъ менә шушы 3 әйбернең берсен эшләргә яратучы, күркәм гаилә, фотога төшәргә яратучы гаилә Алмаз һәм Зөлфирә Мирзаяновлар. Алмаз әлеге мизгелдә сине фото төшәргә мәҗбүрләгәннәр икән. 3 тапкыр күзеңне йоммау. Алмаз дустым, Зөлфирә әлеге мизгелдә безне ишетми, шуңа күрә чын дөресен әйтә аласың. Зөлфирә тормышта нинди кеше? Зөлфирә бик әйбәт, шундай уңган, булган, минем яратканым, сөекле. Ул моны караячак бит инде, шул хәтлек яратам. Караса да, карамаса да, ул минем бердән-берем, яратканым һәм Аллаһ Тәгаләдән сорап алганым дип әйтәсем килә. Аның иң 3 әйбәт сыйфатын әйтеп бир әле. Ул Яки күбрәк монда. Менә кайсысын сайлап әйтим икән дип торам, бер капчык булып күз алына килде, шул трек әйбәт. Бер капчык булсын шулай бит. Бер капчык, менә зур капчык. Менә бу бүлмә хәтлек. Алмаз, сер булмаса, Зөлфирәгә яңа елга нинди бүләк әзерләдең? Бу хатын-кыз өчен иң зур бүләктер инде. Хәтта аның бүләге бик зур бүләк булмаса да, мин ике якынигә, апаларыбызга аңа әйтмичә инде аңа да шул ук чираттан бер төрле бүләкләрне инде әзерләп куйдым. Димәк, артык уйлап тормагансың икән син, Алмаз, шулай бит. Уйлап тормадым түгел, мин аның минем белән булган сөйләшүләрдән җәй көне үк әйтеп куелган. Ерактан килгән намеклардан инде шулай бит. Миңа менә шушында кирәк иде дигән исемдә калдырдым да, шуны заказ бирдем дә, аңа гына булмасын дидем, бик матур чәйник. Чәйник Аннан булай итеп яндырып җибәрә торган, теге шәм куясың да, байтыр постоянно подогрев белән үтә күренмәле, шундый зурда түгел, әйбәт тә и ватылмый да. иң мөһиме тещага да приятно. Без бергә яшибез бит. Ике чәйник була бездә. Менә бит ул кайда чын мәхәббәт. Карагыз әле, сез ничек алар матур иттереп бергә фото төшәләр. Зөлфирә, беләсең бит инде, Алмаз шигырьләр укырга ярата. Махсус синең өчен, сиңа гына багышлап укыганы булдымы? Күндә укыйм, яңа багышлап чыгарым. Менә ышанасыз. Аллага шөкер. Чөнки концертларга барып да репетиция кирәк. Янында булучы кеше һәр вакытта мин. Шуңа күрә нинди шигырьне өйрәнә башлый, шунысын я көн саен сөйләсәлим, машинада барганда, концерттан кайтканда, иртән торуга, төнне ятканда. Үзеңдә ятлап бетергәнсеңдер инде. Юк, миңа кызганычка каршы шигырь ятлау авырак бирелә. Җырларны ятлаганда мин хәтта шигырьне укып ятлам, җырны җырлый ятлыйм. Шуңа күрә менә шундый хәлләр. Алмаз бу тормышта нинди кеше? Бик төпле, ничек дип әйтим инде, үзенекенә ирешә белә торган, бик акыллы һәм бик шәп ир-ат, Аллаһка шөкер. Сер булмаса, яңа елга Алмазга нинди бүләк әзерләдең? Менә мин уйлаган идем бер бүләк, хәзер инде икенче бүләкне уйлап торам. Нинди бүләк соң ул? Әйтмим. Алмаз безгә әйтте, сиңа нәрсә бүләк итәсен? Бу бер сер булып калсын әле. Ярар. Алмаз һәм Зөлфирә Мирзаяновлар дуслар минем янымда. Ничек хәлләр, гаилә тормышлары ничек? Сәламнәр, әйбәт. Аллаһка Гаилә шөкер. тормышлары әйбәт. Синеке әйбәт? Әйбәт, Аллаһка шөкер. Ана әйбәт булса, минеке әйбәт. Сез теге аерым торган шикелле сөйләшәсез. Начар түгел, Аллаһка шөкер, бик әйбәт хәлләр. Үзегезнең менә танышу тарихыгызны сөйләп китегез әле зинһар өчен. Танышу тарихын тәфсилләп аңлыйсыгыз килсә, безнең быелгы концерт программасын карарга кирәк. Һәм нәкъ менә журналистларның шушы безгә бирелгән сораулары турында җавап та тулысынча нәкъ менә шунда бар. Шулай да бу сорауга инде Алмаз бик тәмләп, бик рәхәт итеп җавап бирергә ярата.
Зөлфира Рифат Зарипов төркемендә эшли иде. Яхшылап тыңлагыз. Концертта сөйләдем генә бит әле. Аннары мен Рифат белән дуслар буларак без мин аның концертына барган идем, концертларында ярдәм итешергә инде беразына. Һәм шул вакытта Зөлфира көнне күрдек. Зөлфира газель машинасында, шул группа машинасында утырады. Ишекне ачып җибәрдем дә, Зөлфира утырады, ул мине күрде дә аңын югалтып егылды. Вот, менә шундый инде. Димәк, Зөлфира беренче гашык булган Алмазга шулай. Бик уйлыйнды ул. Шуңа күрә ул аның шулай икән, ул аңын югалтып егылды да инде ул. Исендә түгел аның шулай булганын. Ул башка төрле ди, икенче төрле булды ул ди. Үз изоляция вакытында нәрсәләр эшләдегез гомумән, кайда уздырдыгыз, үзегезнең ничек күңелләрегезне күрдегез? Безнең үз изоляция дуэтный булды. Ярый өйләнеп калдым үз изоляция. Бер файдасы булса да бар дисең Алмаз. Менә аерым булганнарны, аерым үз изоляциядә булганнарны видеоларын кертеп дөньяларга тараттылар бит инде. Алла сакласын андый хәлләр булгасын. Менә без бергә Аллага шөкер, матур итеп безнең коронный сүзебез инде хәзер морозильникларыбызны сүндереп, фатирыбызны калдырып, авылга күченеп кайтып киттек. Авылда нәрсәләр эшләргә өйрәндегез? Без авыл балалары бит инде. Син дә сөйләле бераз. Мин син бит сөйлисең калган, Әйе, сөйлисең бата-бата. Нинди әле сорау? Нәрсәләр эшләргә өйрәндегез? Алмаз мине бер эшкә дә өйрәтмәде. Нинди генә инструмент белән эшли башласа, мин үзем дә дөресен генә әйткәндә, моңа кадәр алай теге нормаль иратлар тотып эшли торган инструментлар белән бик эшләгән юк, чөнки минем авылда торган юк иде. Мин 15 яшьтән чыгып киткән шул вакытта инструментлар юк та иде дөньяда. Һәм менә шулай туры килде. Хәзер якын бит теләче. Әйбәт сөйлисең, син матур сөйлисең. Төрле әллә инде инструментлар белән эшләп карыйм, өйрәнәм әкренләп, үзем ачышлар ясыйм. Һәм һәрбер инструмент белән эшләгән вакытта янәшәдә барлыкка килә. Зөлфира. Зөлфир, кайсы карыйм әле, өйдә мин эшлим әле. Мин кадакарны кагыйм әле, өйдә булса мин кисем, өйдә бергәләп кисегин, өйдә нисеге. Менә һәрбер вакыт бөтен әйбер, нинди быжылдый торган, нинди кисә торган, нинди шырылтый торган әйбер бар, бөтенесен Зөлфирә эшләп тотып карарга тиеш һәм ватып күрсәтергә тиеш. Зөлфира, син бик сирәк була торган хәл. Без бәләки вакытта өйдә безнең әти бик сирәк була иде. Һәм әти үзенә дип инструментлар алып кайта иде, иң беренче булып әти безгә эшләп күрсәтә иде, калганын инде без эшли идек. Бу сер түгел, моны бөтен кеше белә, гаиләләрендә кызлар гына булган кешеләр дә нәкъ шулай эшләгәннәрдер дип уйлыйм мин. Менә син Алмаз янына киләсең, ул эшләгәндә, менә син ашарга пешергәндә Алмаз синең яныңа килеп куя, мин дә шулай эшләп карыйм әле, пешереп карыйм әле дигән әйткәне бармы? Әлбәттә, ул бик тәмле пешерә Алмаз. Беренчедән, икенчедән мин аны мәсәлән сорыйм, матурым нәрсә пешерим бүген дип. Ул әйтә, мин бүген берәрсә үзем ясап карыйм әле дип, кайфы килгән көнне инде. Бик сирәк була, конечно, ну барыбер да. Бик тәмле пешерә. Монда кухняда байда ике хатын кыз. Без булай да. Байда бер казанда ике тәкә башы. Әни, әле апалар менә күптән түгел 3 атна диярлек. Ике бала белән булып киттеләр. Мәш килеп пешерәбез, Алмаздан чыга. Бәләки генә кухняда дөртәүләшеп кайнашып. Аерым пешергән мөмкинлек булсын өчен беседка ясадык. Быел баҗай белән инде күпчелек җәй көне күбрәк шунда булды. Май аенда ясый башлаганнар шул беседканы, май ясый башлаганнан бирле. 3 ай дигәндә тизне ясаbatlар. Мише бар, казаны бар, кунакка килегез. Теләче районы Савыш авылы, Тукай урамы 10-нчы йорт. Менә өйләнешер алдыннан гомумән дуэт буларак йөрербез дигән сүзләр сөйләшкәнегезме? Өйләнешер алдыннан. Без бөтенләй үзебезне дуэтный формат. Юк, дуэтный формат булып чыгарбыз дип алдан ук сөйләштек Алмаз белән, бөтенләй чыгарбыз дип сөйләштекме? Чыкмыйбыз дип сөйләштек без синең белән. Әле афишаларында ясаганда юк, син аерым, мин аерым дип шайтырып. Бергә фотосессия бергә төшкәндә арзанрак килеп чыкты. Шуңа күрә без бер афиша белән чыгып киттек. Барыбер без бергә йөрибез дип уйлаштык та, бергә чыгып. Безнең тамашачылардан да сораган бар, әйткән бар, аларга да бөгетнәрәк килеп чыга бит инде 2 билет алып 2 концертка йөргәнче бергә киләләр, 3 сәгатьлек программа карыйлар, әйбәт. Менә иҗатка килгәндә кайчан сезнең яңа җырларыгызны көтәргә гомумән дуэт буларак та һәм аерым-аерымда? Бу арада безнең бик күп кыш турында җырлар эшләнде. Бу сезонда Фирза абыйдан, Альфред абыйдан, Айдар абый Тимербаевлардан да бик күп җырлар, бик күп дип ничектер шулай туры килә, кыш турында, кышкы ел фасылы турында безнең. Бу үз изоляциянең, бу карантин җырларының бер
җимешләре дип әйтсәк тә буладыр, бик күп яңа җырларыбыз барлыкка килде безнең. Дуэтный җырлар һәм Зөлфирәнең эшләнмәгән җырлары бик Бик күп. күп яздырып чыгарасың. Минем дә бар сөйләнмәгән шигырьләр, сөйләнмәгән сүзләр бар. Бүгенге көндә минем башымда Аллаһка шөкер 2 концерт программалык фикерләр бар. Шуларны менә мин сөйлим, мин сәхнәдән кертеп бетереп булмый. Инде Зөлфирә ачылганда инде кай вакытны инде артыграк та сөйлисең булган инде дигән шикелле. Октябрь аенда ялгышмасам сезнең клип чыкты, шулай бит? Шәптән түгел дип исемләнгән. Вакыт буенча күпме төшердегез гомумән автор сценарий авторлары кем, каян туды әлеге клип сөйләп китегез әле шуның турында. Җырның авторларыннан башлыйк. Айдар Тимербаев кие, Айдар Михаҗев сүзләре, Айдар Аби Тимербаевның инде үзенең альбомына кергән җыр иде ул, ялгышмасам, шулай күңелебезгә ятып, ничектер. Без сорадык аннан. Дөрестән дә елы шәптән түгел бит инде. 2020 елның гимны дип атадык инде без аны. Шәптән түгел дигәч, һәм Бер юлы без бер банкетта эшләдек тә, видео операторлар белән шундый матур җирдә эшләдек без Чаллы шәһәрендә. Һәм шунда уйладык та шушында клипны төшерергә кирәк дип уйладык. Чөнки бик искитмәле матур шул видео операторлар белән эшләдек тә, икенче көнне шулай без уйлаган көннәр яңгыр яуды, икенче көнгә кояш чыкты. Бик матур. Искиткеч матур табигать булды. Иртән без шунда Чаллыда кунып калдык. Бернинди киемнәребез дә, бернәрсәбез дә юк иде. Кундык. Уйлары, фикерләре, сценарийлары барсы да ничектер шулай туры килде. Икебез һәм видеооператорларның үзләренең күз аллаулары инде, ләкин барыбер да төп костяк үзебездән инде. Менә ничек уйлавыбыз, ничек фикерләвебез, башта бер төрле итеп төшереп бетердек тә, һәм нәрсәдер җитмәгән шикелле булып, тагын дополнительный съемкалар, өстәмә барып тагын Чаллыга барып төшердек. Анда да безгә бик нык ярдәм иттеләр, гүзәл апалар, аларга бик зур рәхмәтләрне әйтәсез. Якын вакытта кайчан тагын клиплар төшерергә планлаштырасыз? Без менә әле яңа гына бик зурдан куып 2 клип төшерәбез менә декабрь аенда дигәнник. Инде хәзер бу хисләр уебыздан китеп бара. Дип уйлыйм, чөнки эшләр бит әле һаман теге концертлар ачылу ягына таба бармый. Билгесез. Әйе. Һаман ябылуга таба бара. Бит барыбер бу шоу-бизнес дип аталу юк, гына аның шоуыннан соң бизнес дигән сүзе бар. Әгәр дә күпмедер акчаны кертеп, шул ичмасам шул акчаны булса да кире кертә алмыйсың икән. Монда бу эшне эшләүнең бу дөрестә түгел, бу ахмаклык кына булып чыга. Безнең бүтән эшебез юк. Әгәр дә мин аңларым, без мәсәлән үзебезнең аерым бер бизнесыбыз булып, иҗатка инде үзебезнең күңел халаты белән генә кирип эшләсәк, минем бизнес булдыр ул хыял, Алла теләсә, Алла теләсә. Мин менә үзебезнең иҗатыбыз, үзебезгә менә шул биргән Аллаһ Тәгалә биргән талантыбыз белән, шушының белән ниндидер зур тау кадәрле акчалар, анда байлыклар турында хыяллану түгел, ниндидер зур өйләр, зур машиналар да түгел хыялда. Чыккан кадәр керсен ие. Ләкин шөкер, Аллаһка шөкер бит, торган җиребез бар, йөргән машинабыз бар, эшләп торырга да җиребез бар. Ул хатын-кызга бигрәк тә җитми инде ул. Ул нәрсә генә дисәң дә, ләкин барыбер да индәп торучы буларак Зөлфирәнең бу стимул бирә безнең гаилә тормышын алып барырга. Аның менә бу фикерләве. Üsteme, nidir biznesqa kirib ketүче артистлар бик күп бүгенге көндә дә. Шелтәрле бизнеста, аларның берсендә кемдер ачулана, югыйсә шундый бизнес, менә Кибеттәге шикелле сатучылар бит инде алар менә. Бар бит андый сатучылар, то есть үзләренең магазиннарын булдырган артистлар, үзләренең заправкаларын булдырган артистлар. Аларга ничектер сүз әйтмиләр, ey молодцы, кара магазиннары бар икән диләр. Ә шелтәрле бизнеска киреп киткәннәр икән, менә кеше алдап яталар дип ачуланучылар бар. Без үзебез анда кирмибез, ләкин шулай да безнең коллегаларыбызга килгән шундый сүзләргә ачу килә барыбер да. Кеше эшли, кеше тырыша, кеше булдыра, чөнки бүгенге көндә җырлап, концертлар куеп кына акча эшләп мөмкин түгел икәнен аңлатты безгә үз изоляция менә бу карантин. Концертларга килгәндә, кайчан сезнең якынлашып килүче концертларыгыз? Тиздән ала бирсә. Тиздән январьның ахырыннан башлыйбыз. Районнар минем туган якларга. Бу алмас хәзер бушлай реклама. Менә күңелең ничек 31 январь таныш. Аннан бер икесе анда Мөслим, Сарман, Азнакай, Әлмәт, Нижнекамск, Чаллы, Казан шәһәрендә реклама булмасын. Әйтмик 13-14 февраль филармония дип әйтмик, ярамас алай торып. 14 февраль бигрәк тә гашыйклар көне үзегезнең сөйгән ярларыгыз шушындай романтик кичәгә алып килеп, мәхәббәт дәрьясына күмәселәр килсәк, әлбәттә, килегез безнең концертларыбызга. Концерт программасына килгәндә нәрсәләр, кемнәр булачак, кемнәр көтелә? Менә Казан турында сүз бара. Зөлфирәне чакырырга дип торам мин бу ел. Ул мине чакырса, мин дә киләм. Без бергә, без инде алдагы елларда да зур төркемнәр белән
Ayrılıp durmadı kalganlardan. Kompaktnıydı. Bıyıl Былай да сыйыша алмайбыз biz концертка. bıyıl jaylı bilek gittik деп айтayım mı? Bizim 4 büyüşümüz var. Allah'a şükür. Hem Музыкантларыбыз бар, бир деген ойнап тора турган. Kalganlardагы şekilli konser boyuna dümbür şatır beyip, нәрсе бейгенлерін аңламыйша. Түгел, kalganları кемсітіп айтуым түгел. Менә башка төрлерәк Безнең андай түгел концерт. Сіз көбірек романтик ягына таба тартасыз, шулай бит? Романтика да түгел. Булган хәлләр. Менә жизненный Халыкчанрак җырларга басым ясап, баянга да бер җырлый, әле язып җибәргәннәр, бер генә җыр кирәк түгел, күбрәк җырлар кирәк дип. Шундый үзебезнең тарихыбызны һәм гомумән әйткәндә менә шулай иркенләп утырып, анда теләсәң кычкырмыйча, сыйнамыйча, акыртып мәҗбүри Bizdə җырлатабыз да. мәҗбүри нәрсәләр эшләтмичә, иркенләп релаксационный ял итә торган 3 сәгатьлек концерт программасы бездә. Бүгінгі күндә бит инде җырчыларны күреп була торган җирләр ул да булса фотостудия, яисә Инстаграмда, яисә концертта. Менә Инстаграмда язган комментарийларга күзләр төшерәсезме гомумән? Төрле реакциялар бармы сезнең? Бар. Минем Зөлфирәнең ачуы килә, ачуы килә. Минем юк инде алай ачу килә дип алмазныкы шикелле килми ачуым. Әмма мин гомумән ачулана белә торган кешедер дип уйламыйм үземне. Комментарий юк, менә мин Күңеленә Мин ул ала ачуы кешеләргә килми. бернинди начарлык ташламадым. Күңеле аркылы үткәрә. Әйтмәдем Мин дә мин. ул үзе дә шулай ул. Менә бүген генә мәсәлән, безнең прямой эфирлардан алалар, тур эфирлардан алалар видеоларны. Бездән сорап тормыш. Бездән сорап тормыйлар, кертәләр. Мин анда мәсәлән Ул пабликларга тарала, гафу ит. Алмаз Һәм шул сөйләсен, таралу дәверендә барлыкка килә искажениялар. Һәм менә Зөлфирә машинада җырлап утыра. О аңлашыла бит инде уларның музыкага кушылып үзе җәрәхәтләнеп җырлап утырганы. Ләкин видео белән тавышы аерылып киткәндә, әз генә күчерү дәвамында, күчереп яздырып алу дәвамында һәм шунда китереп язлар фанера, фонограмма күренеп тора бит инде, авызга туры килми, әйтмәйтен. Шул әйберләрне карый да нык итеп күңелләп үткәрә инде, гомумән бер кашанда фонограммага җырламый торган. Син менә шушындый кешеләргә нәрсәләр теләр идең, Зөлфирә? Шулай язучыларга. алай дип язмагыз, пожалуйста. Без бит андай түгел. Без гомумән беркемгә дә бернинди начар комментарий язганыбыз юк. Сезгә дә алай торып үзегезнең ачуыгызны нидер комментарийлар аша кеше күңеленә алай торып җәрәхәтләмәгез зинһар өчен. Әйтер алдыннан зинһар өчен кешенең күңелен төшерүме микән дип бәлкем уйларга кирәктер бит инде, булаймы? Беразына уйлап язсагыз. Мин элек үзем турырак итеп үземнең фикеремне әйтә торганым, ләкин барыбер да мин дә шулай кешене кимсетермен дип уйлаганым юк, ләкин кимсеткән әйберләрдә юк иде инде. Ә менә хәзер нәрсәләр язарга алынам да, мин 100 кат уйлыйм. Уйлыйм да, мин язмыйм аны. Нәрсәгә кирәк соң ул? Булырмы, яшмичә калсам. Кабаттан авыл темасына әйләнеп кайтсак, сез бит инде менә Алмаз әйттең, квартираларыбызны, холодильникларны сөндердек тә дидең, суыткычларны кайтып киттек авылга дидең. Димәк, бүгенге көндә сез авылда яшисез. Кайсы якта бу? Теләши ягы, Савыш авылда, Тукай урамы 10-нчы йорт. Әни өчен нәкъ менә авылга. Кешеләре белән бик матур булып торган. Зөлфирәләрнең авылы Казанга якын. Маллар асрап була. Ит ашыйсы килә бит инде барыбер. Барыбер дә рәхәт авылда шундый саф һава менә монда Казанга килгәчтендә иң беренче итеп тыңкысыла башлады дисәм, мин элек аңламыйм, минем авылда яши торган дусларым Казанга килгәч, монда бит турып булмый, сезнең Казаныгызда тыңкысыла башлады дип әйтәләр. Элек аңламыйм, хәзер инде бик тә аңлашыла. Беразны Казанда торгачтын тизрәк авылга иркенлеккә кайтасы килә. Әмма инде әнигә дә иптәш, чөнки әни әлегә берүзе яши безнең авылда иде, берүзе калды. Майында гына ялгызы калды да бөтен өйдә. Иптәш тә булырбыз дидек, нәрсә эшләп монда. Әмма инде гел авылда яшәп булмас. Алла теләсә, менә эшләр җайланып китеп, безгә дә үзебезнең квартирабызда яшәргә насыйп итсен. Алла теләсә. Амин. Әлегә шунда торабыз әле. Амин. Форсаттан файдаланып, авылдашларыбызга Кайнар бик сәлам. күп сәлам һәм минем үзем туганнарым мөслимлеләр, татлылар, әткәйәнкәй, апалар, барчагызга күп сәлам. Алмаз Зөлфирә, без сезнең өчен махсус рубрика әзерләдек. Барысы да бик гади, мин хәзер сезгә сораулар бирәм. Ләкин сез әлеге сишнәсе булмый. Ләкин сез әлеге сорауларга күзләрегезне йомып, бармакларыгызны яки үзегезгә, яки бер-берегезгә төртеп кенә җавап бирергә тиеш булачаксыз. Сөйләштекме? Күзләребезне йомабыз. Гаиләдә кем күбрәк йокларга ярата? Иртә белән чәйне кем ясый? Ашарга күбрәк кем пешерә? Кем күбрәк ашый? Кем күбрәк өй җыштыра? Кем күбрәк юл куя? Кем күбрәк телевизор каршында вакыт уздыра? Туктале.
Яра, яра телевизорны кына күчәбез. Кем күбрәк телевизор каршында вакыт уздыра? Кайсыгыз күбрәк акча сарыф итә? Кайсыгыз иртәрәк тора? Кем катырак ярата? Җавапларыгызны әлегә әйтми торам. Тапшыру чыккач инде үзегез күрерсез, карарсыз дип ышанып калам. Хоббига килгәндә, каман бит инде концертлар куеп йөреп булмый. Берәр яраткан хоббиларыгыз бармы, алмас? Бозаумы яраткан хобби бозау асрау. Миңа Бозау дип- ничектер хоббига тагын нәрсәсең инде. Синең Зөлфирәнең марафоны бар инде бүгенгесе көндә. Аны дир кайларда марафонда инде ул. Мен Иртән чыгып китә, төнлә кайтып керә инде. Яшидә яшинде хобби дип йөрсен. тә әйтмәссем инде мин аны шорасызлыктан чыккан әйберләр инде бу. Бу инде шул теге дөрес туклану, йөгерү дигән шундырак. Беренчедән сәламәтлеккә бердә теге ничек дип әйтим, артык авырлык барыбер дә кешенең сәламәтлегенә зыян китерә. Мәсәлән, мин үземнең дә менә бу карантин вакытында барыбер дә җыелды. Ну, Аллаһка шөкер дип әйтәм, менә мин 2 атна эчендә кирәк кадәр үземә кирәк кадәрне җибәрдем. Аллаһка шөкер. Тезләргә бик каты зыян килә. Әнине дә алдым үзем белән, әни кулга алырга кирәк үзебезне дип. Менә шул гына бу миңа бик ошый. Минем хобби пока Зөлфирә. Сине шушы менә икәүләшеп марафонда утыралар. Сине шушы марафон вакытында ашаталармы? Без үзебезгә аерым пешерәбез. Юк, нәрсә сөйлисең, ялганлай. Үзебезгә аерым, Алмазга аерым пешерәбез. Үзем белән алып. Чыгып Крыловский кибеткә кирәк булса. Юк. Димәк, бик зур рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Инде бүгенге фотоларыгызны күрдек. Ул дуслар үзенә күрә эксклюзив. Тиздән барысын да Алмазның һәм Зөлфирәнең Instagram битләрендә күзәтеп бара алырсыз. Сезгә инде зурдан зур уңышлар. Иң мөһиме, концертларыгызга кешеләр йөрсен, дуслар йөрсен, туганнар йөрсен, чыккан җырларыгыз матур булсын һәм үзегезне күрә иҗатларыгыз беркайчан да шишмә сыман саякмасын. Мөрәҗәгать Зур мөмкинме? рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, инде менә Аллаһка шөкер 2021 елга аяк бастык. Узган 2020-не онытык та инде. Зинхар өчен әйдәгез менә монсында яхшы итеп, көчле итеп, матур итеп үткәннәрне онытып, елмайып көлеп яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде барчабызга да. Җырларыбызны сезнең өчен дип яздырабыз, шуңа күрә рәхәтләнеп тыңлап, үзегезнең бәяләрегезне биреп, начар комментарийларында языгыз, язасыгыз килсә, инде начар булмаса аның әйбәтенең кадере булмый. Шулай бит, шуңа күрә дә матур итеп концертларда очрашырга, күрешергә насыйп булсын. Сәламәт булыгыз. Артистларыбыз нәрсәгә эшләсә дә, иҗатлары уңышлы, чыккан җырлары матур булсын. Шоу без шуның белән әлегә тәмам. Сау булыгыз. Пока-пока.